Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Әйтеп менә сезнең әсәрегез нәрсә турында, бу татар кешесе турындагы мәгълүматларны җиткерсәгез иде. Бу конкурска тәкъдим иткән документаль бәян ул Төркиянең беренче югары белемле нефт инженеры Камал Лукман хакында. Менә Камал Лукман биографиясын, аның иҗатын һәм хәтта иҗатын дип әйтергә кирәк, нефтче гына түгел, ул үзе китаплар язган кешедә, үзе техник китаплар, милләткә кагылышлы китаплар язган. Шушы китапларны укыган сайын бу Камал Лукманның шәхсе ачыла, тагын да ачыла. Ягъни татар кешесе бер яклы гына була алмый, ахыры бер генә төрле сыйфатка ия була алмый, күп төрле үзендә сыйфатларны туплый. Һәм шуңа күрә мин бу кешене бик кызыксынам, шушы бәянны, документаль бәянны язарга керештем. Әлбәттә, бу әле башлангыч эзләнүләр, башлангыч дип әйтергә кирәк. Башладым гына әле дип әйтергә кирәк. Чөнки бу шәхесне башка безнең бик зур ылпат татар шәхесләренә бәйле булуын, шулар исәбенә Гаяз Исхакый, Садри Максуди һәм башкаларга бәйле, алар белән хезмәттәшлек итүе турында да айрым ирәнәсе язасы бар. Ә менә бу нефт темасына килгәндә инде, бу шәхес Франциядә югары нефт инженеры дигән белемне ала һәм бу Төркиянең беренче хөкүмәт тарафыннан студенты була дип әйтергә кирәк инде. Хөкүмәт тарафыннан укыткан студенты. Әмма бу эштә барып чыкмас иде, әгәр дә ул Садри Максуди аның өчен җаваплылыкны үз өстенә алмаса. Ягъни Франциядә гыйлем алуы бер татарның һәм шул дәрәҗәгә үсешендә аның башка, аның янында аңа ярдәм кылу сызган башка бик мөхтәрәм татар шәхесләре була. Садри Максуди аның өчен ышаныч белдерә. Әйе, бу студентны хөкүмәт тарафыннан укытырга һәм аңа мөмкинлек тудырга дигән ышанычны үз өстенә ала. Һәм Камал Лукман бала вакыттан ук үзен зирәк, акыллы бер бала итеп күрсәтеп килә. Хәтта Төркиягә укырга аны укытучысы алып китә, кичкенә малай чагында, яшьсмер вакытында. Аның әти-әнисе Оренбург якларыннан була. Һәм шушы укытучысы мәктәпкә Төркиягә алып килә. Ул вакытта ул төрк телене бик белеп бетермәгән сәбәпле инде кичерәк сыйныфка укырга керә. Әмма берничә елда инде ул теге сыйныфтагыларны да узып китеп, алданрак хәтта бетерә. Һәм шул рәвешле никадәр мохтаҗлык, никадәр теге ачлык дип әйтергә кирәк, ниндидер шушы чит илләрнең дә йөрү газапларын барсын күрә, чөнки беркем аңа әзерләп юлны әзерләп ачып бирми. Бу матди яктан да кыенлыклар күрү дигән сүз, бу башка чит илдә үзеңне табарга тырышу, ул барысын сынатмый һәм 31 яшенә инде шушы укуларны үтеп, шул нефт өлкәсенә Төркиянең кайтып, индустриясын башлангычында торып, эшләтеп җибәргәннән соң 31 яшендәге Камал Лукман Төркиядә беренче нефт конференциясын үткәрә. Һәм беренче нефт турында китапны бастыра. Һәм шушы китапны бүгенге Төркиянең белгечләре ничек бәяли? Камал Лукман монда үзен гадәти бер инженер яки гадәти бер теге табигый байлыкларны эзләүче генә итеп түгел, бер сияси яктан да, хәтта икътисадчы буларак да карый бу индустрия. Һәм ул шул вакытта 31 яшендә әйтә, 20нче гасыр ди, нефт гасыры булачак ди. Никадәр ди, менә беренче бөтен дөнья сугышына кадәр ди, нефт товар булды ди. Бары тик товар буларак кына илләр үзара ди, коммерция булды ул ди. Беренче бөтен дөнья сугышыннан соң 20 гасыр дәвамында ул ди дәүләт ара сияси стратегия коралы булачак ди. Без ди шуңа әзерләнергә дә тиеш ди. Шул ягында нефтне карарга кирәк ди. Ягъни табигый байлык сату мәсьәләсендә генә түгел. Һәм шушы
саяси стратегия құралы кім қолында болса, шул тағында күчлерек бұл. Чөнки 20-нче гасырга менә шушындый фаразны әйтә. Һәм без менә бүгенге көндә бу аның фаразларын 31 яшендә шушындый фаразларны язган кеше, аның фаразлары һәрберсе чынга әйткән. Ягъни саяси күзаллауда никадәр көчле булган дигән сүз. Әлбәттә бүгенге көндә Камал Лукманның 10дән артык фәнни нефт геологияга кагылышлы, нефтчиләрнең теге фәнни эшләренә кагылышлы китаплары бар. Һәм алар төрек телендә әлбәттә, һәм Төркиядә югары уку йортларында мин шушы мәкаләне баянны язганда да әле карадым. Диплом эшләрендә Камал Лукманның шушы хезмәтләренә таянып дипломнар яклый. Ягъни фәнни эшләр дә бар. Ягъни аның фәнни эше дә дәвам итә. Икенче яктан дәүләт дәрәҗәсендә билгеле шәхес үзенең татарлыгын онытмый. Заманында ул Гаяз Исхакый белән бик дуслар була. Һәм Гаяз Исхакый мәгълүм булганча Гаяз Исхакый турында мәгълүматлардан да күрдем. Үзеннән соң аны җәмгыятьнең җитәкчесе булыр дигән шундый сүзләре була. Әмма ул бу вазифаны алмый, чөнки рәсми дәүләт хезмәтендә булган кешеләр җәмгыятьләрне җитәкли алмаганнар. Анда шундый ул заманның шундый бер таләбе булган. Әмма ул җәмгыятьне дә ташламый һәм татарлыкны да ташламый. Бу татарларны шундый тагын бер мәгълүматны миңа башка бер кеше бирде. 300-гә якын кешене ул мухаҗирне эшкә урнаштыра. Менә biz бүгенге көндә татар нефтчеләренең иганәчелеге яки татар нефтчеләренең ниндидер бер хәйрия эшләре турында сөйлибез бит. Ниндидер бер дәүләттә нефт өлкәсендә эшләгән татар ниндидер шундый бер эшләрне үзе дә алып барган. Менә ягъни бу эшләрне дә ул читкә куймаган. Бу да бер кызыксыну булып мин өйрәнә башлап шулай яздым. Бу кешене белә Ягъни мин нәрсә дип әйтәсем килә? Бүгенге татарлар Төркиядә яшәүче Камал Лукман кем икәнен беләсезме дисәң, уйга калырга мөмкиннәр, теге бик итеп бетермәскә мөмкин. Чөнки еллар узган һәм бу индустрия үсеше бөтенләй теге, ягъни анда көч куйган башка шәхесләр дә күп. Төрекләр өчен теге төрекләр бар, башка ил Төркиядә бик күп чит илләрдә эшләгән, әйме. Әмма бу Камал Лукманны белгән һәм бүгенге көндә мөхтәрәм затлар бар. Исән-сау 70-80 зур яшьләрдә бар. Һәм алар әйтәләр: "Ой, шундый Камал абый бит ул шундый якты йөзле кеше иде. Ул бит шундый кеше иде" дип искә алалар. Һәм зур кеше икәнен, зур шәхес икәнен хәтерләрендә саклыйлар. Икенче яктан мин 60-нчы, 70-нче еллардагы журналларны Төркиядә чыккан һәм андагы, мәсәлән, Сәгадәт Чагатай Гаяз Исхакыйның кызы. Аның мәкаләсе бар Камал Лукман турында. Ул әйтә, ул ди әтиләре кебек булды ди, мухаҗирләрнең ди. Ягъни әтиләре кебек булды. Аларга ниндидер бер ярдәм, ачык йөз күрсәткән, аларга ярдәм кулыннан килгәнчә ярдәм дә күрсәткән дигән сүз. Мондый сүзне һәм шундый җөмләләр белән дә биткән. Үзенә тиешле дәрәҗәдә соңгы саубуллашу, хушлашу аңа тиешле дәрәҗәдә булгандыр дигән җөмлә белән тәмамлый ул үзенең мәкаләсен. Ни өчен? Чөнки Камал Лукман гомере буена туган якларына кайта алмый. Чит җирдә Төркиядән ул кайта алмый. Ягъни мин карадым, ул дистеләгән чит илләрдә йөри. Әмма туган җиренә, туган якларына Россия кайта алмый. 76-нчы елда гына кайта, шул вакытта гына ул туганнары белән күрешергә рөхсәт ала һәм шул вакытта кайта, Ташкентка кайта ул. Чөнки ул Түркистанда китә. Мухаҗирлеккә әтиәниләре ул вакытта аның Түркистанда яшәгән була. Әмма Оренбург татарлары. Менә аның әле нәселенең бу ягын өйрәнеп, әтиәниләрен өйрәнәсе бар. Ул 76-нчы елда Ташкентка кайта, күрешә һәм директ кризисыннан мәрхүм була. Һәм Ташкентта күмелә. туган ягына кайтып. Әйе. Бик әмма үз ничек Кайсы як кешесе чыгышы белән Менә Оренбург ягыннан, әтиәниләре Оренбург дигән миндә мәгълүматлар бар. Теге әле мин итәсем бар әле, өйрәнеп ачыклап бетерәсем бар. Ташкенттан үзе.
Unutып жибердим. Не Түркістан деп аталған ул вакыттагы жерликте Қазақстан якларында булалар. Алар яшилер. Аннары шул якта мектепте укыганда аны укытучысы Түркиягә алып китә. Ничәнче елда китә Ул ул? 1999 елда туган елы, ялгыш әйтәм. 1899 елда туган елы һәм ул 10 елларда китә. 10 елларда китә, ягъни 11 яшьлек вакытта китә. 10 елларда китә. 20 яшьләрдә инде ул Франциядә, 22 яшьләрдә кайта, Төркиядә дә укып кайта инде ул 24 яшьтә. Һәм менә шундый бер яшьлек әйберне, яшьлеген, ягъни балачагын һәм нәселен әле бу якка кайтып, Ташкентка барып, Ташкенттан бу якка таба кайтып, Оренбург ягына кайтып итәргә кирәк, белешергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Чөнки Төркиядә үткән гомере турында мәгълүмат табарга мөмкин. Әле анысын да әле өйрәнергә кирәк. Әйтеп торам, мин бу бәянне язарга нише мин тау белән чагыштырдым. Татар халкында шундый бер мәкаль бар, ягъни биек тауның башы күренә, барган сайын ул тау тагын да зуррак була, ягъни аның төбе тагын да киңрәк. Безнең татар кешесенә карата бик төгәл килгән бер мәкалдер кебек ул. Ягъни татар кешесен ерактан бер күренә, әзгенә күренгән кебек, татар кешесенә якынайган сайын аның холкы, аның сыйфатлары тагын да ачыла. Һәм бу Камал Лукман мисалында да бик ачык күренде. Ягъни мин Камал Лукман беренче Төркия нефть инженеры дигән җөмләдән соң никадәр аның турында мәгълүматларны күрергә насыйп булды. Булар тагын да өйрәнергә кирәк дип саныйм. Һәм менә безнең мираста ала берсе январь санында аның Садри Максудыйга багышлап язылган мәкаләсен тәрҗемә иттем. Ул безнең мираста ала берсе күрәчәк. Менә шу. Бу әйтә алам, бу ел, бу үткән елыма мин бераз инде үземнең үткән елыма нәтиҗә ясадым инде. Һәм шушы үткән елда 3 зур шәхесне үземә ачканмын һәм шушы беренчесе аның Кыргызстанның опера сәнгатенә нигез салган Минҗия Еркенбаева, татар кызы. Мин аның турында Кыргызстанда бу шәхес турында Төркиягә килгәчтән белдем. Чөнки Төркиядә аның кызы яши, Зөлтукымбаева. Һәм аның хакында зур гына бер хикәямне Идел журналында басып чыкты. Икенчесе Истанбул әүлияләре дигән энциклопедия кергән Казан әүлиясе бар. Гасыр башында киткәннәр һәм дини кеше, дини шәхес һәм бу дини шәхеснең шәкертләренең Төркиядә кемнәр булганын дәвамын карасаң, анда бик зур кешеләр килеп чыга һәм шушы дини шәхес турында таныша, өйрәнә башладым. Казан әүлиясе дип, хәтта силсиләгә аларда силсилә бара, дини әйберләрдә чылбыр шәйхләр ниләр тапты. Ул анда Әл-Казани дип кергән. Ягъни Казан әүлиясе һәм хәтта мин төрекчә язмалар таптым. Казан төркиләреннән әүлия дип, Казан төркиләре әүлиясе дигән. Ягъни Казан әүлиясе дигән дип аталган бер шәхес турында. Ягъни менә Камал Лукман, менә бу елда мин менә шушы 3 шәхесне иттем. Үземә дә ачтым һәм шулай ук шушы аларның эшләрен, аларның юлларынан эзләнүләрне башладым. Siz менә ничек уйлыйсыз, бездә бу кешеләрне менә бу таныту татар халкына бик бәлки корректный сорада түгелдер, дәрсе бирә татар халкы. Шуннан да минем үзем дә журналист һәм мин әйтәм, мин шул кадәр вакытымны сарыф итеп, ягъни көчемне сарыф итәм, телләр башка телдә, башка ниндидер кешеләргә мөрәҗәгать итеп. Ягъни эше күп, хезмәте күп. Әмма бу хезмәт кемгә кирәк булыр? Нигә кирәк бу? Ягъни бит инде хезмәтнең кирәклеген дә уйлыйсы килә инде, ниндидер кемгәдер бу. Мин шундый бер уйга килдем, бу шәхесләрне безгә яктырту, татар кешеләрен, шәхесләрне яктырту кирәк.
Иң беренче чиратта без татарларның ни дәрәҗәдә тырыш, ни дәрәҗәдә сынатмый торган һәм ни дәрәҗә ныклы халык булганын башкача җиткерә алмыйбыз кешегә. Кем менә мәсәлән, кемгәдер әйе татарлар менә шундый акыллы, ныклы дип сөйләп утырасың. Нинди кемнәрне китерәсең мисалга? Менә шушы шәхесләрнең юлган үткән юллары һәм шушы шәхесләрнең эшләрен китереп кенә фикерне исбатлап була. Менә мин теге журналист буларак та инде шулайрак уйладым инде. Бу сорауга җавап булдымы, юкмы? Кирәклеген шунда күрдем. Ягъни без татарлар үзебезнең татарлыкның сыйфатларын белергә тиеш. Югыйсә шул сыйфатларны без үзебездә дә тәрбияләргә тиеш, яки шул сыйфатларның барлыгын аңларга тиештер. Менә шул. Минем әлбәттә теге язуларымны бөтен дөнья ятып укытуда шулай бөтен. Әмма мин бик шатмын татарларга, Татарстанга бу исемнәрне кайтаруыма. Ягъни никадәр хәтта Төркия татарлары да менә башта әйткәнемчә, Төркия татарлары андый кеше булганмы дип әйттеләр. Ягъни без аны латин графикасына күчереп, Төркия татарлары арасында да тараттык инде. Аларга да ул бер үзенә күрә бер тарихны өйрәнү булды. Татарстандагылар тарихны, татарларны белү кирәк. Һәм бу теге андагы татарларга да дилбәртәгә горурлык бирә торгандыр инде. Татар булып калырга барыбер Төркия яшәсәләр дә. Ни дим, татар булып калу мәсьәләсе бүгенге көндә ул теге бик читрән килә. Монда үзенә бер төрле ул татар булып калуның шартлары, ягъни кыенлыклары, мөмкинлекләре. Төркиядә чит илләрдә ул башка төрле анда. Татарлыкны мөгаен менә шул әйткәнемчә сыйфатлары аша сакларга буладыр. Барыбер. Менә шушы сыйфатларын сез әйткәнчә горурлыгын бераз кузгатыбрак, бераз аның сыйфатлары барлыгын аңларлык дәрәҗәгә китереп. Ягъни без бит еш кына мин татарлар үзләренең татар булуыннан ниндидер итмәсеннәр. Кимсенү күрмәсеннәр. Хәтта алар бер нинди мөмкинлек, бер нинди шарт булмаган дәврдә дәрәҗәдә дә гап-гади авыллардан чыгып киткән татар малайлары ниндидер илнең индустриясын корырлык дәрәҗәдә гыйлем итеп, туплап, индустрия кырган биеклеккә менгәннәр. Шуңа күрә, ягъни без татарларның галәмгә күтәрүдән, теге биеккә чигүдән итмик, кимсенмик дип әйтимме, тарсынмыйк. Ягъни күтәрик татарларны, шундый әйтәсем килә. Һәм бер генә сорау, сез ничек уйлыйсыз менә нефтьчеләр турында әсәрләрне чагыштырмакчы аз булуы нәрсә белән бәйле? Мин бераз гына теге күңелемнән дә уйлап куйдым инде бу конкурска җибәргәндә. Мин бит язам Төркия татар кешесе турында, Төркиянең нефтьчесе, ягъни. Монда мин әйтәм Татарстанның нефтьчеләре бит бәйрәм итә, Татарстан нефтьчеләре турында дип. Әмма ике илдә дә, дәүләттә дә нефтьчеләрнең тырышлыгы зур-зур әсәрләр язарлык, зур-зур игътибар юнәлтерлек. Шуңа күрә нефтьче һөнәренең активлашу, совет заманында бигрәк тә романнар зурлап язылган, зур язучылар язылган. Соңгы араларда алай зур-зур әсәрләрне язмасалар да, менә бу хәзинә дип атап, шушы конкурсны бәйгене оештырып, менә ул бер этәргеч булды инде, бер язуга, башкаларны җәлеп итәргә бер этәргеч булды. Мин хәтта балаларның анда бик күп эшләре килде. Шигырьләр язган Рәти нефтьче тегесе монсы дип әйме. Әйтәм, балалар да язып утыралар, үзләренең нефтьче туганнары, кемнәре, якыннары турында язып утыралар. Шуңа күрә бу тема төшеп калмаган. Әмма дәвам итәр дип уйлыйм. Никадәр генә зур романнар язылган хәзергә күзәтелмәсә дә, әмма ул тема бар. Дәвам итә. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.